Мәҗүсиләр аны Мөхәммәд Әмин дип атыйлар иде. Араларында низаг булса, Мөхәммәд Әмингә барыйк диләр иде. Ул аларга хөкем кылса, аның хөкеменә разый булырлар иде. Путка табынучылар арасында туып үсеп, путларга күз салмады, аларга сәҗдә кылмады. Бер тамчы хәмер эчмәде, бер кайчанда зина кылмады. Бер вакытта да нәфсенә иярмәде. Фәкыйрь булуы белән мактаныр иде. Бик тыйнак, түбәнчел булганга күрә, арпа икмәге генә ашар иде. Гомерендә бер тапкырда җинси саташу кичермәде. Кычкырып көлмәде, елмая гына иде. Бет бер чаны тешләми торган иде. Кыска гына әйткәндә, Аллаһ Тәгаләне барча пайгамбәрләрдән вә барча мәхлуклардан артык итеп яратты. Кешеләргә карата шәфкатьле, мәхәббәтле иде. Чакырган җиргә бара иде. Авыруларның хәлен сорар иде. Галимнәрне җаһилләрдән артыграк хөрмәт итә иде. Бер кемне дә сүкмәде. Явызлык кылган кешегә изгелек кыла иде. Бер кемгә дә явыз дуга кылмады. Ухуд сугышында кафирләр таш белән атып тешен төшерделәр. Аларга хидаят теләп дуга кылды. Берәр мәҗлескә барса, кайда теләсә шунда утырыр иде. Һәр вакыт ике тезенә утырыр иде. Хира тауына барып, кичен анда гыйбадәт кылыр иде. Аллаһ Тәгаләгә карата булган мәхәббәте күңелендә көннән-көн артыр иде. Кеше арасында булуга карый аулаграк урыннарны ярата иде. Һәр вакыт фикерле иде. Бер кайчанда дөнья малы белән рәхәтләнмәде. Хаҗат булмаганда артык сүз сөйләшмәс иде. Әгәр берәр нәрсә сөйли башласа, сүзен тәмамлаганчы сөйләр иде. Бик мәгънәле сүзләр әйтер иде. Матур, килешле итеп сөйләүче иде. Сүзендә һич кимчелек юк иде. Ул сөйләгәндә аның морадын һәр кем аңлар иде. Бер нәрсәне хурламады. Бер нәрсәгә ишарә кылса, учы белән ишарә кылыр иде. Әгәр берәр нәрсәне хуш күрмәсә, учын әйләндерер иде. Шатланса, күзен йомар иде. Бер кемгә дә ләгънәт кылмады. Гомерендә дә ярамаган сүзләр сөйләмәде. Күркәм холыклы иде. Һәр кемгә карата ата кебек шәфкатьле иде. Аның мәҗлесендә бер кем дә начар холыкларын зикр итмәде. Шуның өчен сахабәләр мактаулы холыклары белән сыйфатланган иделәр. Вә аның мәҗлесендә кем генә сүз әйтмәсен, түбәнчелек һәм акрынлык белән әйтер иде. Тәрәсеннәби китабында бер төнне Хәзрәти Хәдичә радиллаһу анһа айның күктән иңеп куйнына керүен һәм җиңеннән чыгуын төшендә күрде дип әйтелгән. Башка бер урында кояш иңде диелгән. Ләкин дөресрәге шулдыр. Ул төшне Хәдичә 2 мәртәбә күрде. Берсендә кояш иде, икенчесендә ай. Шул рәвешле бу төшне күргәннән соң ул төш юраучыга барды. Аның Варакка исемле төш юраучы бер туганы бар иде. Бу Хәдичә радиллаһу анһа Хувайлид исемле кешенең кызы, Варакка исә Хувайлидның агасы иде. Ул бик карт һәм ябык бер кеше иде. Гәрчә күп яшәгән ни белер, күпне күргән ул белер дисәләр дә, әмма Варакка күпне күргән вә күпне белгән карт иде. Элекке китаплардан Тәүрат вә Инҗилне укып, мәгънәләрен белгән иде. Ул Тәүрат вә Инҗилдән соңгы киләчәк пайгамбәрнең сыйфатларын укып белгән иде. Шул рәвешле Хәдичә радиллаһу анһа Варакка янына барды. Төшен аңа сөйләп, тәгъбирен сорады. Варакка елмаеп Хәдичәгә: "Әгәр миңа сөенче бирсәң, төшеңне юрармын" диде. Хәдичә 1000 алтынга чаклы барды. Агасы Варакка риза булмады. "Аз" диде. Хәдичә әйтте: "Күп телисең" диде. Варакка: "Инде төшеңнең мәгънәсе шулдыр. Син ахры заман пайгамбәренең хатыны булырсың вә калган гомереңне аның белән кичерерсең" диде. Шулай ук ул: "Минем морадым будыр. Ахирәттә мин гөнаһлы бәндәгә синең ирең пайгамбәр шәфәгатьче булсын. Хәзрәти пайгамбәр шәфәгатьче булсын. Хәзрәти пайгамбәрдән шуны телә. Минем ушбу хаҗәтемне җиткерү синең бурычың" диде.
Моннан соң Варқа пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның сифатларын бірәм-бірәм сөйләде. Шулай ук ул пайғамбарның исеме Мөхәммәд булып, Курайш кабиләсеннән булыр һәм үз кабиләсе арасында дөрес сөйләүче һәм башкаларга ярдәм итүче булса кирәктер диде. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның кимчелексез һәм күркәм сифатлары хакында белеп алгач, Хадиша радияллаху анханың күңелендә Рәсүли Әкрәм саллаллаху алейхи вассаламга карата үлфәт мәхәббәт уянды.